Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Барызга да матур кичләр теләп калабыз. Ә хәзер әйдәгез безгә килгән котлау хатлары белән туган көн ияләрен бергәләп котлыйбыз. Бу көннәрдә безнең өчен иң кадерле кешебез, Бойлар сабасында яшәүче Хантимирова Зәбидә Наил кызының күркәм юбилее аңа 55 яшь тула дип башлана минем кулдагы беренче хат. Әниле йорт матур йорт, җылы йорт, ул ерактан ук балкып тора. Без дә кечкенәдән әнә шундый матур, җылы йортта әти-әни канаты астында үстек. Әниебез гомере буе кешеләргә изгелек кенә кылучы һөнәр иясе. Ул медицина өлкәсендә хезмәт куя. Кечкенәдән ук курчакларын дәвалап, аларга укол кадап өйрәнеп, врач булам дип уйса ул. Шәфкать туташы булып башлаган хезмәт юлын әле дә кешеләрне тәмле теле, ягымлы йөзе белән дәвалап дәвам итә. Әниебез инде озак еллар Саба районы Үзәк шифаханәсендә эшли. Хезмәттәшләре аны туры сүзе, җитез, пөхтә, үз эшен җиренә җиткереп башкаруы өчен хөрмәт итәләр. Бер кайчанда авырсынмас. Кем генә ярдәм сорап килсә дә, ярдәмгә ашыга ул. Шуңа да үзе кылган изгелекләре аны саклап йөртә, туры юл күрсәтә, тормышны яратырга өнди. Әниебез Тимершык авылының данлыклы Хантимирләр нәселенә килен булып төшә. Ә бу нәсел хезмәттә дә, сәнгатьтә дә, спортта да беренче. Туган жанлы Хантимирнекеләр бер кемне дә кыерсытырга ирек бирми. Волейбол турнирына да, җәйге сабан туйга да җыела. Әниебез дә алар арасында үз урынын табып, әтиебез Галинур белән алар инде 33 ел матур гомер кичерәләр. Алар бик тырыш, хезмәтне сөюче, ачык йөзле, киң күңелле, булсынга дип тырышып көн күрүчеләр рәтеннән. Үзебез әти-әни булгач, без аларның кадерен көннән-көн ныграк аңлыйбыз. Алар безне бер ул, бер кыз үстереп, олы тормыш юлына озаттылар. Бүген инде оныклар сөю бәхетен татып, безнең һәр уңышыбызга сөенеп гомер кичерәләр. Кызлар күбрәк әтиләрен, малайлар әниләрен яраталар дисәләр дә, без аларның икесен дә бер тигез яратабыз. Чөнки алардан еракта, беребез Чаллы шәһәрендә, икенчебез Псковта үз гаиләләребез белән яшибез. Төп йортка җыелганда бездән бигрәк кайту шатлыгына әти белән әни ия була. Алар өчен безне исән-сау күрүдән дә олы сөенеч юк. Янәшәдә оныклар йөгерә, табын тулы сый. Моннан да олы бәхетнең булуы мөмкин түгел. Туган йортта шушындый җылылык әле озак дәвам итсен иде. Ишек ачып каршы алыр, кул булгап озатып калыр, кадерле кешеләребез исән-сау булып яшәсәләр иде дигән теләктә калабыз без. Кадерле әниебез, сине чын күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Әти белән сәламәт булып, тигезлектә гаилә учагын сүндермичә, безне һәр чак үз яныгызга дәшеп, гомер кичерергә язсын сезгә. Әни диеп дәшү шундый рәхәт. Рәхмәт, әни, барысы өчен рәхмәт. Сабыр булдың, гомерең үтә синең, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет. Син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган изгелекләреңне булса иде әни бәхилләтеп. Әти белән тигез яшәгез сез. Ничек матур парлап йөргәндә. Шулай безгә каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Сезне яратып һәм хөрмәт итеп, балаларыгыз Ленур Энҗе, кияүгез Айдар, киленегез Ирина, оныкларыгыз Азат, Эльвина, Рамазан, Милена. Бойлар сабасында яшәүче Зәбидә апа Хантимированы күркәм юбилее белән без дә котлыйбыз. Балаларыгыз язган һәр теләк тормышка ашсын. Тигезлектә, менә шушы балалар, оныклар бәхетендә сәламәтлек белән күп еллар гомер итәргә насыйп булсын сезгә. Без сезгә
бәхет телибез. Яулыкларын бәйләп алган, йөгергәлә баш су әзерли. Нинди рәхәт әни барда иде, нинди матур безнең үскәнли. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйла. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйла. Без кайтулар олы бәйрәм кебек, без китүләр сагыш әнигә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйлап. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйлап. Балаларын көтә үз тормышым, оныкларын бирә ямбегә. Аларның да сак еллары кайтыр, илер җире булсын әнигә. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйла. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйла. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйлап. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйлап. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларыны уйлап. Абат кайтасыларыны уйлап. Абат кайтасыларыны уйлап. Хәзер киләсе котлау хатыбыз безнең Сәүия апа Гариповага адреслана. Байлар сабасында гомер итүче Гарипова Сәүия хан кызына 85 яшь. Әниебезне гомер бәйрәме белән котлыйбыз. Кадерледән кадерле әниебез. Ямле язларда тугангамы син, май кояшы кебек ягымлы. Синең кебек изге җанлы әни бу дөньяда бармысың тагын? Күпме авырлыклар кичерсәң дә, күңелең синең чиста, йөзең ак, тик үзеңне һич тә аямадың. Без дип яшәдең син һәр чак.
Безнең өчен тырыштың син, бик күп эштә эшләдең, салкыннардан җылыттың да, җил давылдан сакладың. Әни диюләре рәхәт, исән сау яшә әле, саулык, сәламәтлек белән 100-гә кадәр җит әле. Кадерле әниебез, сине чын күңелдән гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Нык сәламәтлек, имин тормыш, күңел тынычлыгы безгә ныклы терәк булып, озын гомер кичерүеңне телибез. Сиңа булган рәхмәтебезне, күңелдәге изге теләкләрне сүзләр белән генә әйтеп бетереп булмас кебек. Синдә булган сабырлык, тырышлык, кешелеклелек кебек сыйфатлар һәр кемне сокландыра. Киләчәктә дә өебезнең яме, тормышыбызның күрке бул. Саулык, сәламәтлек белән, күңел тынычлыгында, һәр туасы таңга сөенеп, яңа өметләр баглап, исән имин яшәргә язсын. Син безгә җылы кояш кебек кирәк. Гомер бөтен кешегә дә бирелә, картлык сайлап кына килә. Әни, Ходай биргән гомереңне тынычлыкта, муллыкта, рәхәттә яшәп үткәр. Безгә эшләгән изгелекләрең үзеңә меңе белән кире әйләнеп кайтсын. Гомерең бәхетле, бәхетең гомерле булсын. Балалар игелеге, онык-оныкчыклар куанышы күреп, яшәргә язсын сиңа, кадерле әниебез. Котлы булсын, әни, туган көнең. Кояш кебек балкый йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми, шатлык белән үтсен синең алгы көннәрең. Күңелкәең синең назга тулы, барыбызга тигез бүләсең. Безнең өчен яшәү сиңа Ходай насыйп иткән икән күрәсең. Гомерләрең озын булсын синең, бәхетләрең булсын гомерле. Белеп яшә, безнең өчен җирдә син иң изге һәм иң кадерле. Иң изге теләкләр белән сине яратып һәм хөрмәт итеп, улың Илсур, кызларың Фәридә белән Фәния, бу теләкләргә барлык туганнар, кияү киленнәр, оныкчыклар да кушыла дип тәмамланды котлау хаты. Сәвия апа Гарипова, 85 яшьлек гомер бәйрәмегез котлы булсын. Сез бик бәхетле әни. Сезнең балаларыгыз, оныкларыгыз янәшәгездә. Сез аларны кайгыртып, алар сезне яратып, бик матур гомер итәсез. Менә шушы бәхетле елларыгыз сезне бик күп еллар дәвамында озатып барсын әле. Без сезгә нык сәламәтлек, озын гомер теләп калабыз. Күзләре җитә диеп моңсуланыма, өмет үзмә килер язларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Күзләрендә гөлләр Айдан микән, әллә кояштанмы, күзләреңә күчкән яктылык. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә
mücessemede yüreğimde her gün seni mimim bu jarımını sana bağışladım merhametli gazi seniyim bu jarımını sana bağışladım merhametli gazi seniyim merhametli gazi seniyim. Сез Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк тапшыруын карыйсыз. Без котлауларны ияләренә бергәләп җиткерәбез. Безнең бүген иң якын кешебез Гайфиева Сәрия Закир кызының кадерле әниебез һәм дәү әниебезне зур бәйрәме 60 яшьлек юбилее белән котлыйсыбыз килә. Кадерле әниебез, гомер юлың якты өлге итеп алырлык. Меңнәргә үрнәк булырлык. Әниебез, сине 60 яшь тулу уңайы белән кайнар котлыйбыз. Без балаларыгызны аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы, әти белән сиңа күп сынаулар аша үтәргә туры килгәндер. Әтиебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга басарга булышканың, яратып, сөеп, аналарча кайгыртканың, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була белгәнең өчен, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әни. Син бик сабыр, изге күңелле, ярдәмчел, безнең таянычыбыз, киңәшчебез, яшәү өлгебез. Син иң газиз кеше безгә. Син яшәү чыганагы. Синнән дә сабыр әниләр бар микән җирдә тагы. Өебезнең кояшы син, һәр кемгә җитә җылың. Әти белән парлы килеш, җырлагыз тормыш җырын. Әниебез, сине туган көнең белән котлап, ныклы сәламәтлек, хәерле озын гомер, бәхетле тормыш, күңел тынычлыгы, күп сөенечләр телибез. Киләчәктә дә әтиебез белән игне иңгә куеп, туган нигезебезнең утын сүндерми саклап, барыбызны да бер канат астына туплап, бер кайчанда кайгы хәсрәт күрми, без балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, яшәргә насыйп булсын сиңа. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр, әниебез. Зәңгәр күкләр матур йолдыз белән, исле гөлләр белән җир ямлы. Йолдызларда якты, гөлдәй гүзәл, синең белән туган йорт ямлы. Әти белән тигез яшәгез сез, ничек матур парлап йөргәндә. Шулай бергә каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Син бит әни яшәешнең яме, безнең өчен олы терәк, тыныч яшә берүк, исән сау бул. Син бит әни безгә бик кирәк. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Рафис, улың Руслан, киленең Эльмира, кызың Гөлнара, киявең Эльмир, оныкларың Йосыф, Әнисә, Ислам, Әскәр, Әдилә. Юбилярыбыз Сәрия апа Гайфиева. Матур теләкләргә ихластан без дә кушылабыз. Бәхетле булыгыз, сәламәт булыгыз, тигезлегегез белән яшәргә насыйп булсын алга табада. Без сезне якыннарыгызның матур котлаулары белән ихластан үзебез дә матур теләкләр әйтеп котлап калабыз.
Чакта озатаса, исән сау йөрәгисен. Уйымда да күңелдә дә яши бит синең исән. Туган көнең белән әни, кадерле бердән берәм. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Кайчан моңае баласы, күреп шау чәчләреңне. Мин телим синең һәр вакыт, елмаеп яшәвен яне. Туган көнең белән әни, кадерле бердән берәм. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Бүләк итәргә дип сузам матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, котлы булсын бәйрәме. Туган көнең белән әни, кадерле бердән берәм. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән берәм. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Озын булсын гомерең. Җырлы бүләк тапшыруының 16 апрель җомга көн чыгарылышы ахырына якынлашты. Кемнәр бу көннәрдә үзләренең туган көннәрен, гомер бәйрәмнәрен каршылый, сезне дә ихластан котлыйбыз. Һәр көнгә куанып, сәламәтлек белән, бәхеттә яшәргә насыйп булсын барыбызга да. Менә шундый матур эчтәлекле котлау хатларын безгә язып юллагыз. Бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Бүгенгә сау булыгыз.